Татар халык әкияте «Бүләк кемгә?». Бер вакыт кояш елның 4 фасылын, көзне, кышны, язны һәм җәйне үзенә чакырып алган. Сезнең кайсыгыз матуррак, кайсыгыз эштә батыррак? Шуңа бүләк бирәм дигән. Бүләк бик затлы икән. Уч тутырып йолдызлар бирергә уйлаган кояш. Сүзне башлый көз. Үзегез яхшы беләсез, мин бөтен басуларның уңышын җыйдым. Бар дөньяны алтынга күмдем. Кошларны җылы якка заттым. Балаларны мәктәпкә җыйдым. Бүләк миңа тиеш. Әллә мин эшләдемме аз, дип сикереп тора яз. Мин барлык карларны эреттем. Басуларга иген чәчтем. Кошларны чакырып кайтардым. Агачларны яфрак ярдырдым. Болыннарны шау чәчәккә күмдем. Арада иң матуры да, иң булдыклысы да мин дигән ул. Ай-яй дигән җәй, мине тыңлагыз әле. Мин дөньяны яшеллеккә күмәм, чәчәкләр үстерәм, игеннәрне өлгертәм, җимешләрне пешерәм. Әллә мин иң матуры түгелме? Артык күп түгел минем эш, ди тыйнак кына кыш. Мин җирне ял иттерәм. Киләсе уңыш өчен карлар ташыйм, дөньяны ап-акка буйым. Балаларны чана, чаңгы шуарга чакырам. Мин дә ямьсез түгел. Минем чыршыларымны, кар бөртекләремне, мамык пәсләремне бик яраталар. Тыңлап торган да кояш, бүләкне бу дүртәүнең берсенә дә бирә алмаган. Йолдызларны ул күккә сипкән. Әнә, барыгызга да, дигән кояш. Йолдызларны елның бер фасылы да үзенә ала алмаган. Алар һәрвакыт язда, җәйдә, көздә, кышта балкып яналар.